Начинаем. Хәерле көн. Без Китап радиосының Татарстан һәм Башкортстан районнары буйлап узган автомарафонына багышланган матбугат конференциясенә җыелдык. Һәм безнең кунакларыбыз Китап радиосы баш мөхәррире, Тат медиа акционерлык җәмгыятенең радиолар белән эшләү бүлеге җитәкчесе урынбасары Алмаз Тахир улы Миргаязов, Китап радиосының башкарма продюсеры Лилия Илгиз кызы Кадырова, Мингазов кавер төркеме җитәкчесе Ильяс Марат улы Минхаҗев һәм безнең тагын бер кунагыбыз килеп җитәргә тиеш Татар-Информ мәгълүмат агентлыгы журналисты Гадел Фәнил улы Әхмәтҗанов. Алмаз Тахирович, сез башта сөйләп китсәгез иде, нинди максаттан менә шушы оештырылды бу чара? Хәерле көн, хөрмәтле коллегалар. 25 октябрь көнне Казаннан кузгалган яшел автобус. Аллага шөкер, кичә төнге бердә бит, төнге 12:15 минутта менә килеп җитте фотография, дөресрәге видео, без кайтып җиттек. М хәрефе фонында төшкән видео килеп җитте. Һәм инде без Шамил Ханович белән иркен сулап куйдык. Аллага шөкер, 3 көнгә сузылган тур шуның белән тәмамланды. Инде Сәлам Гадел. Инде oradan торган дөрестән дә Гадел безнең теге читкә китеп әйтәм, ул безнең журналист кына түгел, ул безнең адвокат та булды, ул безнең переговорщик та булды, ул безнең барсы да булды, безнең бик зур дустыбыз гаиләнеп кайтты Татар-Информ агентлыгының журналисты Гадел Әхмәтҗанов. Инде максатларына килгәндә, максатлар бик гади. Китап радиосының контентын, әдәби музыкаль контентны татарлар яшәгән урыннарда һәм Китап радиосын интернет аша, мобиль кушымталар аша тыңлаган кешеләргә җиткерү, алар белән күрешү, аларның мәнфәгатьләрен ишетү, аларның нәрсә белән сулаганнарын, аларның бездән нәрсә көткәннәрен белү иде. Һәм инде әлбәттә әдәбиятны, милли әдәбиятны милләттәшләребез арасында пропагандалау. Кыскача әйткәндә, безнең максатыбыз шул иде. Рәхмәт. Лилия Кадырова, чиратта сорабыз, ничек узды автомарафон, шул хакта әйтеп китсәгез иде. Кайсы шәһәрләргә кирдегез? Хәерле көн. Марафон бик яхшы узды, без канәгать. Без инде Татарстанда башладык үзебезнең юлыбызны. Бу Мамадыш, Яршаллы, Минзәле, Әнәк, Актаныш, һәм инде без беренче көнне Актанышка барып кундык. Аннан соң без паром белән Башкортстан ягына чыктык. Башкортстан ягында инде күреп баргансыздыр, безне бик яхшы каршыладылар. Татарстанда Эпитос якта йөз булса, анда инде безне конвой белән каршыладылар. Ансы да безгә бик яхшы булды. Безнең куркынычсызлыкны саклап дип әйтик, инде безне саклап, узатып, районнан районга бер-берсенә эстафета таягын биргән кебек шулай безнең автобусны узатып бардылар. Бер кайда җырларга, шигырь сөйләргә, үзебезнең ниндидер теләкләрне әйтергә безгә рөхсәт бирмәделәр. Бу бигрәк тә дүртөйле, Чукмагыш һәм Үргәеркәй да булды. Администрация, полиция хезмәткәрләре барысына да бер нәрсәгә дә рөхсәт юк. Безгә сезнең җырларыгыз кирәк түгел. Сез безнең җирдә бер нәрсә дә әйтмичә кайчып килдегез. Барыгыз, китегез, сез монда көтелмәгән кунак, Хуҗа Татарина дигән сүзләр дә яңгырады әлбәттә. Белдереп әйтәм, Чакмагыш районының главасы үзе килгән иде очрашырга Лилия Кадырова белән. Инде шуннан белә торгансыздыр безнең резидентларның дәрәҗәсен. Татарстан балада ул кадәр каршы алмадылар, шулай бит главалар килеп йөрмәгәннәр иде. Инде монда шундый җылы әйтеп каршы алдылар. Рәхмәтләребезне аларга җиткерәбез. Дөрфә сөйләшү, Чакмагышта бигрәк тә тыныч кына бөтен нәрсәне менә шулай сөйләп басып торганда мине бүлдереп, мин сезнең белән сөйләшмим, сөйләшәсем килми, хәтта сезне тыңлап бетерергә дә теләмим, бер нәрсәгә дә рөхсәт юк дип полиция хезмәткәрләренә егетләр саклагыз, бер нәрсәгә дә рөхсәт юк дип машинасына утырып китеп барды. Видеога төшерүләр, фотога төшерүләр, безнең һәрбер әйткән сүзебезне әлбәттә инде булар аларда барсы да бар, ләкин без үз ягыбыздан мен кылса үзебезне бик яхшы тоттык, итәгатьле, без талашырга дип бармаган идек. Безнең төп максатыбызның берсе ул Татарстан, Башкортстан дуслык күперен ныгыту һәм инде әлбәттә шул якта яшәгән татарларга, милләттәшләребезгә үзебезнең иҗатыбызны күрсәтү, Китап радиосы белән таныштыру иде. Рәхмәт. Һәм менә адвокат булды дип әйттеләр. Гадел Әхмәтҗановны ничек итеп адвокат булырга туры килде?
Барғыза да қайырлы күн, мен соңғы қабыл білеңді ғафу өтінем. Шынанда түгі ауыр қарақ тұру келді. Уақытқа елені бітіп болмайма. Адвокат болырға тұру келді. Не үшін? Чүнки мен білімім бойынша юрист, магистратураны тамамлайым қазір, бакалавриат біттенді. Шунсы қызық болды, біз дүртүйліде бітінде қошалдылар, сөйледілер автоматлар білен. Дүртүйліден еркейге юл тұтқанда біздің міне солистіміздің номерін қойындыр табып, оперативный номерін табып, менекінде түгіл, татмей жетекшілігінде түгіл, солистінің шунсы қызық номерін табып бізге шалтыраттылар. Башта Лилия сөйлешіп қарадыңдан оң білен, анда сөйлешу не туда кіріп кеткеш, дұрысек қабырмаға, şimdi мен алып мәйтем, сәміз абызым мәйтем, сіз кімсің? Менің бісімсің, әрсің әсің? Мәйтем, мен өзімнің есімін айтам. Мәйтем, мен шундай кіші Татар-информ мәғлумат агентлығы журналисті Ғаділ Ахмаджанов мәйтем. Оланы әйттейін деп анлансың. Мәйтем, бір сұрауға жауап берегіз әлі абызай. Әлі есім білмей ашы абызай деп сөйлешем, неше әтем енді менеме? Мәйтем, Башқұртстан қойсы елдесің ол деп сұрайым. Тишина. Үш қат сұрайым. Башқұртстан ненде ел составында? Россияда дей. Мәйтем, сіз Россия Конституциясын ашып қарағаныңыз бар ма бір қойшан? 27-ші мәддәсін. Часть 1, статья 27 әйме. Хайр Россия Федерациясы гражданина ел бойынша ирекле жүрерге құқықлы. Аның шундай құқы бар. Мұда шетел турында сөз бар мый? Шетелде ондай екінші мәддә бұл шаққаттың бұзай. Бәте журналистлар да білімлі бұла екен деген фикір келгендірінде. Анан соң бейтелі Россия Федерациясында федераль закон бар, масы көлі мәғлімет чаралары турында. Һәм әлігі законда шундай мәддәләр бар. Журналистның ішінде қомашауларға ярамый. Законсыз негізде журналистның ішінде бір қойшында қомашауларға ярамый. Бұл жинаят кодексына шулай бәйле. Анда 2 елға хәтлік иректен мәхрүм етілерге мүмкін кіші. Бұл абинде зірек оңлаған қияфет шығарды. Лекен ол бізді қаршы алды соңынан. Әйме? Бұл еркейнікей. Оны бізді қаршы алып, әдәріз шей ішәбіз. Мәйтем абызы біз бит татарлар мәйтем шейсіз ермейміз, біздің автобуста да мәйтем керек болса кіріп ішіп шағалабыз біз. Жоқ енді жоқ, ол шындай қызық уақыт болды мәйтем. Біздің мәйтемде мақсат татар, башқұрт халқын тағында яқынайту, бірләштіру, достық жіплерін нығыту. Демек сіз мұңа қаршы әйе. Мәйтем мына шуңдан абызы нұқта қойық, сөйлешуге біз сізні аңладық. Шундағын айтасы келе, бек қызғаныш Башқұртстанда яшаған милләттәшләре бізні. Өзім де елап қайттым, чүнки келелер, міне китап радиосы келе, Қозаннан келелер, милләттәшләре біз келе, рухи мәдәни байлық алып келелер. Алар битаны күтіп ята. Бізге шығыш ясырға ерек бермейлер. Алар елап, міне бір абзай бары бізге өзінің шығырләріне қәтлік қалдырып кетті. Оршы яғыннан ол бізге өзінің шығырында берген еді. Білесіз мәміне біз шығып кетеміз ауылдан есе шақардан Башқұртстанның татарлар біздің инстаграмларымызға, ватсапларымызға язалар, біздің мұнда шулай енді міне біздің бүтін яқтан қысалар, біздің әдәби кешелер ясысы біз келе ағып тоқайға бағышланған бізге ярамай, бізді бүтін яқтан да қысалар деп татарлар енді міне қызғанышқа қаршындай бір яза. Мұнда Қазанда біз міне бұл проблема білен бейленішмегеш, мұнда жеңіл яшейбіз. Әміне анда барып аларының мұңсу көзлерін көргешінде, әлбәтті біздің өзімізде бек мұңсуланып шылай бардық енді автобуста. Аллаға шүкір біз Қазанда, Татарстанда ешейбіз деген, шуның қарты соғынып байттым. Ол кішілеріне, анда да халық шундай, ләкин алар шуның қатлы мұқтаж татар мәдәниетін көрерге, анда ихтияж шуның қатлы күшлі. Бізде бет Hər күнне қойдыр концерт була, бүтін татар тілінде бара. Біз аңа қызықсыну да кимей, чөнки ул һәр көнне әлен шешер нуктада алар аны шуның хәтле зарыгып көтә. Алар аны килерләр микән, юк микән? Без зур рәхмәт әйтәсе килә Захир абый Хакимовка, ул Башкортстанда татар конгрессы рәисе, шулай ук Корылтай депутаты. Әйтергә кирәк, менә безнең бу барыш автомарафонның бик зур нәтижесі болды. Башқұртстанда кеше түзілді махсус эшче төркем. Мен аны шушы депутат абый Захир абый шалтыратты да, Ғаділ менә шулай, сіз келіп кеткәч біз моңа тагын бір кат инандык.
Жан исәп беткәнче без махсус эшче төркем төзибез, аны ул үзе җитәкли. Нинди сорауларга җавап бирәләр? Менә бу башка милләтләрне кертү-кертмәү мәсьәләсе, аларны кыстырын кау мәсьәләләренә, әйме, өстенлек бирәләр алар. Һәрбер кеше аларга хәзер шалтыратып, без аны язып та чыктык. Менә шундый зур нәтиҗәләргә ирешеп кайттык дип әйтәсе килә, Аллага шөкер. Рәхмәт. Һәм менә безнең кавер төркеме җитәкчесенә Ильяс Хәҗевкә сезнең менә үзегезгә шалтыратуны ничек кабул иттегез? Сез шулай сезнең популярлыкны аңлатама инде бу Башкортстанда да. Ничек кабул иттегез моны? Һәм сезнең кичерешләрегез хакында үзегез әйтеп. Номерга килгәндә мин ул көнне бик күп кешеләр белән связьга чыгарга тиеш идем, һәм миңа бик күп таныш булмаган номерлар шалтыратты. Бу шалтыратты да сез кайдарак киләсез мәлде, мәтәм, сез кимсең? Сез Башкирдамы ди, үзенең исемен әйтми, сез Башкирдамы ди, нинди планнар сезнең ди? Мин бу абыйның нәрсә әйтүен аңламыйча торып кына Аделгә бирдем. Соңыннан Адель хәл итте инде. Булай уй кичерешләр дигәндә гомумән алсаң миңа ошады. Татарстанда бик каршы җылы каршы алдылар. Башкортстанга килгәндә башта мин русча әйткәндә в шоке булдым. Ләкин шуңа карамастан Башкириядә кайбер районнарда безгә чыгыш ясарга мөмкинлек бирделәр. Һәм тамашачы безне бик яхшы, җылы кабул итте. Сораулары бардыр журналистларның. Хәерле көн, Гриза Ибраһимова, Татар-Информ. Менә бу марафон дип әйтик, сезнең беренче шундый эш булды бит инде, беренче тапкыр чыктыгыз шулай. Тагын шулай чыгып китәргә әзермесез? Бәлки башка төбәкләргәдер, Башкортстанга түгел инде, һәм бармы шундый планнар? Рәхмәт сорауыгыз өчен. Дөрестән дә бу автомарафон безнең урысча әйткәндә пробный булды. Без нәтиҗәләр белән дөресен әйткәндә канәгать. Һәм инде бердә курыкмыйча, һәм бердә борчылмыйча без чыгып китә алабыз Россиянең теләсә кайсы төбәгенә. Лилия бүген гомуми нәтиҗә җыелышында шул теләген белдерде. Мин ди чыгып китә алам ди, чөнки миңа бик ошады ди. Киләсе безнең марафон якын арада булырмы белмим, планлаштырылды Чуашстан һәм Түбән Новгород якларына. Аллаһы бирсә, анда яшәгән, күпләп яшәгән татарлар яшәгән авылларга һәм районнарга барга җыенабыз. Һәм инде 2нче елга, Аллаһы бирсә, шулай ук анонс рәвешендә әйтеп куям, безнең Ульяновск, Самара, Саратов оештырган юллары буйлап Крымга кадәр барырга исәп бар. Монысы инде безнең партнерларыбыз, Аллаһы бирсә, бөтен дөнья татар конгрессы белән берлектә без сөйләшүләр алып барабыз. Аллаһы бирсә, барып чыгармы юкмы, ансын әлегә әйтә алмыйм, ләкин планда бар. Димәк, бу безнең беренче һәм соңгысы түгел, беренчесе һәм тәүгесе. Алга таба мондый этик роуд-турлар булырга тиеш. Чөнки моңа ихтыяҗ бар, чөнки Татарстанда читтә яшәүчеләрнең ихтыяҗы күп әдәби, музыкаль контентны нинди хәлдә булса да, урамда булсын, һич югы кулланырга алар әзер. Рәхмәт. Сорап бетермим инде, менә шушы марафон 3 көн бит инде, ул китап радиосының тыңлаучыларын менә мәсәлән социаль челтәрләрне карыйгаймы, арттымы кушылучылар саны? Сизелдеме? Рәхмәт. Татарстан беренче көн Татарстан этабында Инстаграмда гына алсак, калганнарын без тикшермәдек, анализламадык. Безнең төп инструмент әлегә Инстаграм, һәм без тамашачылар белән һәм әлеге роуд-турны оештырганда да Инстаграм аркылы аралаштык кешеләр белән, каршы алучы кешеләр белән. Инстаграмга чиста язылган кешеләр саны 128 булды беренче көнне. Гомумән 3 көн дәвамында пешрәк исәпләгәндә кергәннәр, чыкканнар һәм ул роуд-турдан башка да кергәннәрне бергә исәпләгәндә 380 кешегә артты Инстаграмдагы аудитория 3 көн эчендә. 500 диргә иде.
теге программаны күчереп алып олушылар аларны санамадыгызбы? Аларны әлегә санамаган, чөнки андагы метрикага кирергә вакыт кирәк. Әлегә безнең вакытыбыз юк. Менә алар кичә кайттылар, без бүген иртә баштан пресс-конференция, аннан соң съемкалар, аннан соң төштән соңгы съемкалар, аннан соң туры эфир һәм кичкә тагын съемкаларның язмасы. Иртәгә Аллаһы бирсә, яисә дүшәмбе көнне без иркенләп утырырбыз. Әлбәттә, инде безнең автобусның бортында бар иде 2 QR-код, аның берсе Мингазов Кавер төркеменең Instagram аккаунтына илтүче QR-код һәм икенче QR-код Китап радиосының барлык мөмкинлекләренә илтә торган Таплинк CC платформасында урнашкан 2 платформадагы мобиль кушымтага, Instagram аккаунтка һәм Telegramдагы безнең битебезгә алып баручы QR-код урнаштырылган иде. Мөгаен әлеге QR-кодларны сканлаганнардыр. Бик күп сканлаганнардыр. Һәр хәлдә Телеграмда шулай ук аудитория күбәйде. Телеграмда 762 кеше булды. Аллаһы бирсә, әкренләп 1000-гә якынлашабыз. Рахмет. Есть вопросы? Есть? Да, пожалуйста. Алина Фархадинова, бизнес онлайн. Сіз Алматы өзінде құқық деп, права, конституция деп, ансам біләсіз енді юрист дейіз өзі кезінейме. Ләкин құқықтан башқа саясат та бар бет енді. Саясат ол тағы да нешкелерек бір нәрсе. Мына қазір біздің жонисап барайымы. Сіз бұл марафонны ойладыңыз бұл тұрда? Оңайлы ма ол андай шабышны жонисап барғанда өткерге? Мен оңына жауап беріп кетем. Кеше біз иртә таңнан Эхо Москвы Уфа радиоканалы белән элемтәгә чыкканда да нәкъ бу сорауны бирделәр. Мин бу сорауга әзер идем. Без инде чыгып киткәндә үк бу сорауга әзер идек. Моны бит логика яктан карарга кирәк. Беренче, әлеге бу бит проект, менә бу чыгып китү, автотур, ул башланды Кореев театрында куелган Миматурлык эзләп йөрим җирдән дип аталган чыгышның дәвамы. Әлеге чыгыш булды безнең сентябрь аенда. Августта булдымы? 5 сентябрьдә булды. Ничек инде без аның дәвамын алданрак куеп, менә логик яктан гына фикер йөртергә кирәк. Ничек инде без чыгып китик Уфага, Башкортстанга, Казанда куймыйча. Аннан соң уйларга кирәк, менә безнең җырчы егетләрдә бүген алар юк, гитарада уйнаучы безнең Денис, аннан соң Баяндар Үзәл. Башкортстанда тагында салкынрак, анда -5-ка -6га хәтлек төште, анда Агыйдел янында паромда бигрәк тә. Мин уйнамадым, мин тур эфирлар гына үткәрдем, видеоларга төшердем, фикерләрен җыйдым кешеләрнең, ләкин безнең аяклар, куллар зәңгәрләнеп чыга иде. Әгәр дә без аны чигерсәк, ноябрьгә, декабрьгә, без анда чыгыш ясый алмыйдык. Чөнки анда без генә түгел, ярар инде без кешеләр теге түзербез, җылынырбыз, шәйләр эчәрбез әйме, ләкин бар бит уен кораллары, гитараның кыллары өзелә мәсәлән әйме, безнең баянның тимәләре төшә башлады. Моны теге сәясәт белән белергә кирәкми. Бүгенге көндә бик яраталар. Шул Евровидениедә сәясәткә тоташтырып бетерделәр, әйме? Кирәкми, матурлык эзләргә кирәк. Пишрак эзләүчеләр күп. Без үзебез дә Татарстанда һәрбер матур абыйдан хәзер тырнак астыннан кирезләп утырсак, анда без тапсак, аны башкортлар таба да таба инде. Шуңа күрә моны аның белән генә бәйләп карау кирәкми. Юк, бу җан исәп белән гомумән бәйләп түгел. Анда бездән башка да без беләбез, Башкортстанда татарларның күпкә күбрәк икәнен мин үзем дә сөйләштем. Шул кучакмагышта абыйлар килеп тукты да. Мен әйтәм, сез татармы? Тагы кем булыйм? Монда башкортлар юк бит. Дүртиледә шул ук хәл, Яркәйдә шул ук хәл, Уфаның үзендә шул ук хәл. Анда башкортларны менә белмим мин ничек табырга буланы. Шәм белән әтүгендә прожекторлар белән зәсәң дә 1-2 башкорт бәлки табыладыр дип кайттык инде без. Мәсәлән, багын ату бит. Татарлар яшәсә дә, ансы билгеле, анда татарлар яшәгән. Сез менә барганда бренди анда булганда теге маршрутный лист мәсьәләсе күтәрелмәдеме? Анда сорау булмады. Беләсезме, безнең үзебез өчен әзерләнгән шундый бер билгеле бер шәһәрләребез бар иде. Ләкин ул көнгә ничә тапкыр үзгәргәнен мин үзем дә хәтерләмим. Чөнки ниндер проблемалар килеп чыга. Шул ук полиция хезмәткәрләре безне туктата да, 40 минутка туктатып тора. Без ул 40 минут эчендә барып җитеп концерт куя ала идек инде. Анда шундый даже хәл булды. Полиция хезмәткәре туктатты да, әйдәгез, башта әйтә. Әйдәгез сез минем өчен хәл ясыйсыз да. Алдагы шәһәрләргә кирип тормыйсыз, яме? Мәйтәм абзый, без полиция хезмәткәрләре көнне мәйтәм аерым килеп сезнең өчен җырларбыз, ләкин мәйтәмез бүген халык өчен килгән икәнме? Һәм ул аннан соң әйтә, ярты сәгать сөйләштек.
Аны сузды инде, чөнки ул сузганда безне тегендә каршы алырга көтеп торалар. Тегеләр килеп җитсен дип суза бит инде аны. Абзый әйтәм, син дә татар әйтәм, мин дә татар. Әйтәм, мин беләм моның кайдан төшкәнен. И бу булай ди. Сез бит 40 минут миңмәндә басып тордыгыз, 30 минут. Сез бит инде получается чыгыш вакытыгыз бетте. Абый әйтәм, без төнге 2гә хәтлек торсак та барып куябыз, әйтәм, борчылмагыз. Бер көн эчендә сыешмыйбыз, икенче көнгә калып куябыз, сез әйтәм, аның өчен курыкмагыз. Алар менә шуның хәтле запаслатаган бер көн бар иде, без 28 көнне кайту чырагында караган идек. Әйе. Әле миңа шунысы кызык булды. Менә без бит инде ничә сез 7 кеше, мин үземне бер ярты кеше дип санасам, 7,5 кеше бардык. Менә шушы 7,5 кеше Башкортстанны дөррәү кубарып сиркәтә ала икән. Татарстан ничәтә Башкортстанны дигән әйбергә калдым мин. Без шок катып кайттым мин. Бездә шуның хәтле куркалар, борчылалар. Нәрсәгә? Үзбәкстан да Китап радиосының автобусын бөтен Башкортстан күзәтте. 2 көн дәвамында һәм күзәтте гади халык кына түгел, Instagram социаль челтәрләр аудиториясы гына түгел, Башкортстанның югары даирәдәге җитәкчелеге дә һәм беренче кеше дә шулай ук безнең турында белгән дип безгә җиткерделәр. Анысы шуны әйтергә кирәк, бу менә шул ук Чакмагыш районы главасы алар бит әле бездән үзләре курка да, алар аңлый. Алар хукукый яктан үзләренең юридик яктан дөрес булмаганлыкларын аңлый. Безнең менә Айгөл монда утыра, ул инде андый вакытта безнең камераны чыгарып төшерә. Без әйтәбез, менә без сезне төшерәбез, сез әйтмәсәк тә күренә ул төшергәнне, диктофонга яздырабыз, аудио язма алып барыла, чөнки без кисәтергә тиеш андый вакытта. Ул Айгөл безнең төшереп тора, шушы глава Айгөлнең каршына чыгып баса. Айгөл әйләнеп йөри. Мин сөйләп торам, Айгөл әйләнеп йөри, теге главаны белән әйләнеп йөри. Абым әйтәм, сез ничә Юпитер кебек үз күчәрегез әйләнеп торасыз ул. Ничә сез планета кебек әйләнеп йөрисез ул. Аның секретаре анда бер хатын кыз бар, мөлаим гына күркәм генә. Ул да татар инде. Әйтәм бит анда без башкорт кешесе күрмәдек. Ул басып тора төшереп, абызым әйтәм, әйдәгез минем әйтәм, менә шулай артым белән басам да сезнең секретарегызга. Шулай үзара әйләнеп йөрик, әйләнмәйләм чыршы тирәсендәме? Берәрсе дә решать ителми бит алай. Алар курка, алар дөрес эшләмәгәнлекләрен аңлый үзләренең. Без инде шул араларны фотога төшереп, видеога төшереп барсын да яздык. Кем икәнен дә белештек. Алар әлбәттә инде исемнәрен әйтәсе килми. Вазифасын менән тартып чыгаргач, мин бит җүләр түгел, вазифасын тартып чыгаргач, кайда икәнен аңлагач, фото булгач, тиз генә интернеттан табасың да, монда бите бар, монда бите бар. Всё. Детконтактка рәхмәт. Шул приложение шо без барысында бергә тикшереп бардык. Рәхмәт. Бу теге юлда гына булган хәлләрме, яки Уфада да булдымы бер нәрсә? Безне Уфада, Аллага шөкер әйтәм, бит Захир абыга бик зур рәхмәт. Ул безгә монда еш килеп йөри. Заманында Захир абыны мин үзем дә выручать иткән идем. Мин үземнең TikTokка аның башкортлар турында зирәк ярап бетелмәгән бер видеосын керткән идем. Анда ул почти 1 миллион каралды. Ул әйткән янда без әйтәм, сез куркмыйсызмы андагы татарлар Татарстанга күченер, түзә алмыйча дип. Ул анда әйткән иде, күченә алмыйбыз. Күченсәк Башкортстан җире белән күченәбез, чөнки анда безнең бабайлар җирләнгән дип. Ел шалтыратып миңа җәй көне бу Гадел дус, мин монда корылтайга керергә йөрим, депутат булыймы? Бу сезнең TikTokыгыз барып җиткән безнең җитәкчегә, югарыга. Зинһар өчен аны удалить итмәсәгез дә кеше күрми торган идегез әле дигәч, мин инде тыңлап алып торган идем бу видеоны, һәм ул миңа Уфада әйтте инде. Менә сез безне вакытында шулай коткарып мин депутат булдым, хәзер мин сезгә булышам дип, Уфада безне рәхәтләнеп, Татарстанда чыгыш ясаган кебек, Нур театры каршында Габдулла Тукай һәйкәленә чәчәкләр салып, анда бик күп кеше җыелган иде. Уфада күп иде бит кешеме? Ләкин шуны да әйтеп үтәргә кирәк, анда каршы алган кешеләр инде безгә әйттеләр, Нур театры каршында чыгыш ясагач директор белән аны килештерергә кирәк иде, һәм охрана 10 минут вакыт бирде безгә чыгыш ясар өчен, һәм аннан соң аман чакырам диде. Без 10 минут эчендә тиз генә. Әйе. Менә бу гомумән дөрес түгел дип саныйм менә мондай әйберләрне. Безгә маршрутны листрыйлар. Без беренче Тимаев түгел. Безне Фирдус Тимаев та яклап чыкты. Без күпкә бәлә кирәк кешеләр дип саныйбыз. Үзебезне Фирдус Тимаев та безне яклап чыкты, безнең Инстаграмга язып куйган, знакомый ситуация, таныш хәл дип язып куйган. Минем кебек баянга булса да җырлап кайтырга иде дигән. Без шул бер баянгына бар иде дә инде. Мин дә шулай язып куйдым. Без шулай иттек дә инде Фирдус абый дидем. Менә бу маршрутны листлар сорау, кайда ничә кеше килә, гомумән дөрес әйбер түгел. Мин үзләренә әйттем, әйтәм, сезнең Уфада
переходларда теге акчага скрипкада уйнап торган кешеләр бар бит инде. Мәйтәм, силәрдә маршрутны лист сорыйсызмы? Сез менә кайда барып скрипкада уйнап торасыз? Сүз дә юк, без бушка куябыз. Без бит урамда куябыз. Без анда ниндидер крокусларда җиңибез, олимпийскийларда җиңибез, унар шарының кешеләреме? Без бит урамда. Анда халык килмәскә дә мөмкин бит. Менә кемнәр кызык? Анда булганда шәһәрләр булды безнең. Без чыгыш ясый башлаганда 5 кеше җырлаганны күргәч, татар телен ишеткәч, 20-шәр, 30-ар кеше җыелган шәһәрләрдә булды. Менә бу маршрутны листлар сорау, без урамда. Аны даже кайсыдыр бәйләп маташты, ничә маскагыз юк ди. Мин шаккаттым. Мәйтәм, беренчедән мәйтәм, абый, сез миннән әзрәк кенә ераккарак китегез, ул мине Убергә әзерли инде. Терәлеп баскан, әйдә Убышик дигән шәһәр бар бит, шунда сөйләп җибәрәсе калган иде. Мәйтәм, сез пандемия булгач әзрәк кенә ераккарак китегез дим. 1,5 метр булмаса да, хотя бы 10 сантиметрга. Менә бай килеп баскан. Ук мине дип. Убергә дә ризаек, главный концерт куйга, безгә барыбер инде дайны. Үзләре маскалар турында сөйли, үзләре ниндидер нәрсәләр турында. Без урамда. Без бернинди дә 400 квадрат метрлык кварталы кирәк булган помещениеларда түгел. Алар инде әйтәм бит, үзләренең закон тарафыннан дөрес эшләмәгәннәрен белеп, алар нәрсә әйтергә белми уже. Һәм шундый сөйләшүдә булды. Полиция хезмәткәре әйтә, сезнең Инстаграмыгызны карап барабыз, кайда нәрсә эшләгәнегезне ди. Шуңа күрә мондый чыгыш ясарга рөхсәт юк. Хәзер сез чыгасыз баян белән, аннан соң алып чыгасыз плакат, аннары митингә башлаячаксыз дип безгә әйтте. Мин там Инстаграмда карап баргач, сез беләсездер инде, без плакатларсыз килдек, без аларны алып килмәдек үзебез белән. Менә шундый сөйләшүләр дә булды. Алар куркалар, безне ниндидер митинг җыярга килгән кешеләр кабул иттеләр алар безне. Мин гомумән, менә бәлки дөрес әйтмәм, бәлки мине тәнкыйтьләрләр, Башкортстанны бик нык Украинага шаттым. Татарстан Россия кебек булса, Башкортстан минем өчен менә Украина кебек. Ул шуның хәтле куркып борчылып яши. Әйтәм бит, андагы милләттәшләре безгә генә түгел, андагы башкорт халкына да Ходай түземлек бирсен, чөнки монда сүз бара халыкның начарлыгы турында түгел, башкортлар искиткеч халык, башкортлар безнең кебек шундый рәхәт халык, җиңел халык, достана мөнәсәбәтләр урнаштырырга теләгән халык. Без бит укып барабыз, башкортлар яза. Эх, жалко. Без бит начар яктан күренеп калдык дип. Тугандаш дип анда кавычкалар içine алып язган комментарийлар булды. Аңа башкортлар җавап бирә. Алай дип язмагыз, без чыннан да тугандаш. Без бит бу без хәл иткән әйбер түгел. Безнең өчен хәл итәләр дип. Бик кызганыч алар өчен. Алар шундый җәлләп кайтты. Инде ансына кирип киткәчтен мин дә әйтим, бу дөрестән дә үстән төшерелгән формат түгел, бу астагы кешеләрнең нәрсәдән куркып превентив чаралар куллануы. Шулай бит? Рәхмәт. Сораулар. Микрофон. Роберт Исламов, Татнюс Татар. Нихаят әйттем. Әлеге ығызығыдан соң, мәселен, Лилияның ниннен соң азатлықта берген интервьюдан, шулай бит инде, ондағы интервьюда нәрсә дип язалар. Сіз татарлар хаман мызга йөрисез монда, сезне көтмиләр. Монда моңа җавап кайтаралар. Соң сез дә килегез безгә дип, әйме? Без каршы түгел. Башкортлар безгә кунакка килегез дип. Бәлкем киләчәктә шул Китап радиосы һәм Башкортның Юлдаш радиосы бармы, белмим анда тагын нәрсә. Роксана радиосы алар белән бергәләп, теге сөйләшеп, берәр шундый бергә тур ясарладыр киләчәктә. Һәм аны Казан, Уфа, Оренбург, тагын шулай җәйргә. Юк, Оренбургка чыкмагыз. Анда ярым сөйләшәсе булачак сезнең белән. Менә шулай бәлкем сөйләшеп, теге ике республика шулай дуслашып, тагын да ныгытып шул дуслык күперен. Аны кемгә бу сорауны бирәсең? Дөресен әйткәндә, Роксана радиосы, Шарык радиосы гомумән дөньядагы иң беренче FM радио. Татарча FM радио, дөньядагы иң беренче. Курайга хәтле, Татар радиосына хәтле, Болгарга хәтле, ул ялгышмасам 1993 елдан, 94 елдан ук барлыкка килгән радио. Һәм инде бу радиодагы эшләүче кешеләр белән мин таныш, һәм инде идея бар иде алар белән бергә оештырырга була берне, ләкин безнең вакыт кысан булу сәбәпле салкыннар килә, безнең элемтә әлегә кирип бетмәде. Миңа калса, алар каршы булмаячаклар, чөнки алар безгә карата бик җылы мөнәсәбәттә һәм без аларга карата бик дустана мөнәсәбәттә. Шуңа күрә яхшы идея һәм без бу идея турында уйладык. Дуслык күпре булырга тиеш, битне күпер булгачтын бу якта да булырга тиеш, свай, якта да булырга тиеш свай. Әгәр дә инде ике якта да ул булай икән, радио рәвешендә
тирәсендәге свайлар ул вакытта безнең күперебез бәлки ныклырак та булыр. Басмалары булып калмасын, күпер булсын. Басма теге авылдагы басма. Агач басма. Yo, әйтергә кирәк, ул теге Роксана радиосы турында сүз чыккач, алар бит монда килеп тә йөри. Менә күптән түгел Зәлия апа Ахунова безгә килеп китте, шул ук Захир абый белән. Алар бит монда ирекле рәвештә килә, үз фикерләрен белдерә. Татаринформга килеп, аларның мәкаләләре интернетта басылып чыккан иде безнең. Аларга юл ачык. Безгә дә әйтәләр, без бит башкортлар сезнең Татарстанга барып дөрә кубарып йөрмибез диләр. Мәйдәм сезнең кайтып кергәнегез юк абый. Аларның бит кайтып кергән, чөнки без ачык. Без бит ниндидер кешеләр яза чыннан да чит илгә дә шуның хәтле досмотр ясап кертмиләр дип. Мин шаккаттым. Шаккаттым. Төркиягә барасың, рәхәтләнеп сине утырталар да алып китәләр, әйме? Төркиягә күрсәтәм дип. Ә монда кирүгә менә шушылай иттереп, автомат терәп торгач, бу бернинди кысарга да сыймый. Әле шунысы кызык әйме, менә Башкортстанга башка регионнар һәм башка чит илләрдән килгән кешеләрне алай тикшермиләр, ә менә терәлеп торган Татарстанлыларны менә шулай итеп каршы алулар инде. Бу чыннан да күп сораулар тудыра. Рахмат, бармы? Нинди нәтиҗәләр ясадыгыз инде? Без молодцы. Татар без булдырабыз. Дуслык күперен тоташтырдык, ныгыттык, шул туймазлар белән Уфада яшәүчеләр белән миңа калса. Туймазы бәлешенең исе Казанга хәтле килеп җитте. Беләсезме, шанасыз? Менә туймазыда чыгыш ясаулары Башкортстаннарның инде урысча әйткәндә сгладила все углы. Без шундый теге рухланып, рәхәтләнеп Татарстанга килеп кирдек. Татарстанны бик сагынып кайттык. Без все познается в сравнении, без чыннан да бик ирекле яшибез икән, үзебезнең сүзебезне дә әйтә алабыз, мин татар дип тә әйтә алабыз. Монда милләтләр арасында бернинди ыгы-зыгылар да юк икән, шундый тыныч һәм матур яшибез икән үзебезнең Татарстаныбызда. Менә шундый нәтиҗә. Ахырдан әйтәсе килә, барлык Башкортстан җитәкчелегенә, шул ук Росгвардия хезмәткәрләренә, хукук саклау органнарына Беренчедән без чыннан да үзебезне сак астында итеп хис иттек. Без теге президент кортежы кебек пробкаларда тормыйча рәхәтләнеп узып кына киттек. Аннан соң, әгәр дә менә шушы хәлләр булмаган булса, безнең турында дөррәү кубып сөйләмәгән дә булырлар иде. Без менә ничектер үтте китте, каядыр пыскыды да булды. Бик зур рәхмәт безне шулай таныткан өчен. Алланың рәхмәтләре яусын. Сезгә Аллаһ Тәгалә шулай исәнлек безне каршылаган өчен исәнлек, саулык бирсен дип әйтәсе килә. Миңа калса Алла шулай каршыламаган булса, без бүгендә бәлки утырмаган да булыр иде. Без рәхмәтләр ашына күрә. Рәхмәт. Сораулар булмаса? Хайп нәрсә икәнен беләсез инде сез. Моннан соң. Аңлатасы юкмы? Без хайпны ясый да беләбез, куллана да беләбез. Рәхмәт төгәллегез. Матбугат конференциясе. Рәхмәт.